Һәм тагын Казанда җәмәгать урыннарында 26 мәйданчыкта язылачак татарча диктант. Яхшы кәефләр белән уздырырга бу диктантны һәм инде моннан соң күбрәк укырга, күбрәк язарга. Білесізме, мен өзімні бек текшіріп қарайсым келді. Мен өзім татар тілін бек яхшы білем деп аңлайм. Шулай да менә үтірләр, үддәү билгеләре, әлләр, нылар, менә шушыларны дөрес итеп яза алам икән мин дигән уй белән мин менә шушы акцияга килдем. Бик рәхәтләнеп яздым. Мин бу диктантта беренче тапкыр катнашам. Миңа бик каты ошады. Мин үземнең белемемне татарчалык белемемне югары яктан исәпләсәм, бүген бәлки ялгышлар да булгандыр, бәлки әйбәт тә язганмындыр, анысын әле төгәл әйтә алмыйм. Бер айдан соң нәтиҗәләрен белгәч, мин шатланачакмын. Быел инде безнең репетиция булды дип әйтик. Чөнки юбилей битенең кичәгә. Быел география киңәйде. 22 илдә язылган. Яңа илләр кушылды, үзенчәлекле. Яшьләр бу хәрәкәткә күбрәк омтыла.